Yazdırmadın işte sen. Yazdırılmagan değil mi? Tak, yanılıklar tügül tapşırıvının әллә ничәнче чыгарылышы? Жай айының соңгы чыгарылышы дип әйтсәк тә була торгандыр инде, әйме? Киләсе тапшыруда без инде көздә очрашачакбыз. Күзгә чумылган булабыз. Я, дуслар, хәзер инде... Я түгел, тукта. Я, дуслар. Безнең инде җәй узуына әз генә бераз кәефебез кырылса да, әйме? Ни дисәк тә инде җәйгә отпусклар. Бераз гына түгел. Хаф итегез. Җәйге отпусклар бит инде безнең тамам, көзгә кердек, инде җиңсезганып эшкә чумырга вакыт, мәктәп укучылары, студентлар укуга тотыначак, әйме? Ләкин менә бик шундый халык өчен кирәкле яңалык, безнең бит әле сентябрь җитү белән авыл хуҗалыгы ярминкәләре башлана торган чак. Менә 10 сентябрьдән безнең авыл хуҗалыгы ярминкәләре башланачак. Менә шул, дуслар, димәк, арзанлы бәядән авылда, авыл җирләрендә җитештерелгән азык-төлекне, бәрәңге, фермерлар китерә. Фермер продукцияләрен чынлап та рәхәтләнеп менә шул ярминкәләргә барып алып булачак. Сусыл, чиста, экологик, чиста продукция. Сипасиста продукцияны сез менә шул ярминкәләрдән сатып аласыз. Син йөрисеңме ул ярминкәләргә? Мен барган бармы? Ул бит иртән башлана, иртә таңнан, таң тишегеннән обедка хәтле бара ул. Обедка кадәр бара, син шул менә ахырына килеп җитәсеңдер дим. Миңа бер суган, там 25 кило. Юк, Аллага шөкер, безнең үзебезнең бакчабыз бар бит, шуңа күрә мин ярминкәләргә йөргәнем юк. Әмма дә ләкин халык арасында аларның популярлыгын беләм. Ишеткәнем бар. Син тиздән бер 20 елдан дип алыйк инде, үзең дә шул ярминкәләргә үз продукцияңны китерәчәксең. Менә бу помидор татнис татар дип атала. Менә бу мәсәлән, менә бу баклажан кайнар хит дип атала мине. Кайнар хит булмас. Татарчар. Менә бу баклажан татарчар дип атала. Менә бу кишер тайны городских легенд дип атала. Китайча иде. Ярминкәләргә рәхим итегез, дуслар. Кичә без оператор белән беренче лиганың, ягъни элекке ФНЛның 7нче тур кысаларында безнең Рубиныбыз, безнең КамАЗыбыз белән очраштылар. Беләсең, бу шундый теге дерби, татарча дерби, El Tatarico дип атала инде. Ләкин монда беләсең, нәрсә безнекеләр теге тигез уенга тәмамлы уен, әйме? Ләкин Рубин өчен әлеге тигез исәп ул җиңелүгә тиң. Аңлыйсыңмы? Ә менә КамАЗ өчен әлеге уен 1-1 ул менә җиңүгә тиң. Һәм ул әле бер дә җиңелмәде әле КамАЗ. Беренчеләрдән бара. Команда белән бик көчсез команда очрашкан дигән сүз булып чыга бит. Көчсез команда түгел, безнең Рубин 3нче урында бара, 4нче урында бара. Юк, КамАЗны әйтәмәдем. Рубинда чагыштырганда КамАЗ көчсез, ә Рубин көчле. Әгәр дә аларга тигез исәптә җиңү булып тоела икән, димәк КамАЗга үсәсе. Тукта, КамАЗ беренче урында бара, әле бер тапкыр да җиңелмәде. Рубин инде 2 тапкыр җиңелде, син шуны беләсеңме? Яра, мин сезнең спортыгызда берни аңламыйм. Аннан тыш, әлеге матчта, әлеге уенда 2 чара булды. Беренчесе уен һәм Сабантуй фест. Беләсеңме? Сабантуй оештырдылар. 2 Татарстан командасы килеп инде оештырмаска һәм инде әлбәттә Салават Закич үзе дә җырлап Тургана китеп барды салам дип. Матур баннер чыгардылар. Мин яратам сине Татарстан дип, бүтән 2 команданың уенчылары да бергә басып шулай дип кушылып шул баннерны суздылар. Менә бу җыр шара булды. Бу мин яратам сине Татарстан җыры безнең республикабызның гимнына әверелде дисәк тә була бит. Теге һәр масштаблы чара шуның белән төгәлләнә бездә. Неформальный гимн. Формаль булмаган гимн, рәсми рәвештә расланмаган дип әйтелгән. Әлбәттә, ул якынрак, чөнки аның сүзләрен беләбез һәммәбез дә дигәндәй. Шушы көннәрдә мин бер кызыклы гына шундый мәзәк дип әйтсәң дә була инде, бер хәбәргә тап булдым. Безнең республикабызның Алабуга районы администрациясе кырларда кукуруз шәлдерүчеләр
административ жауаплылыққа тартырға шундай қарар қылған деп айтегенде, яғни басуларда өсіп отыра тұрған кукуруз, ол бары тек міне шул шешкен кішілернікігіне. Һәм ғады теге ертушілерінің анда ұзып кеткенде юлда тоқтап кукуруз шәлдіруі, оказывается, штрафқа душар итләшәк екен. Шул хәді мәзәк болып тұйылды. Бұл битінде элек-электен ғөмір-ғөмірге басуларда өсіп отырған теге кукуруз янынан чык туктамша китәсең. Гафу итегез, мине хәзер штрафка тарта күрмәгез. Мин Алабуга районында йөргәнем юк. Әмма дә ләкин мин бу кукурузны бик яратам, мисал өчен. Һәм мөмкинлегем туры килә икән, мин туктап, берни генә булса да алып китәм. Бу кукуруз турында да шулай. Проба ясарга. Бу кукуруз турында да шулай, һәм борчак турында да шулай. Юк, борчакка исем китми минем. Я вообще яратмыйм мин борчак. Исем китмәде, тамагы аша күргәч тә борчакны. Вообще да менә, исем дә китми. Кукурузды тыңлыйсың. Гөнчегә кукуруза ул кырлар патша бикәсе. Менә кукурузны шул хәтле яратам. Кырлар патша бикәсе ишеткән бармы? Юк, Царица полей. Ишеткән югымы? Бек живи, век учись. Царица полей бездә бит инде мөгаен игендер. Юк, шулай кукуруза турында шулай диләр. Хрущев та шулай дигән. Ну. БТС-ыңны сипкәлим. Офастағы нәрселер сөйлейм. Сен мындай яңалыкны ишеткәне юк әле. Әйдәле. Бу хәзер ялгышмасам 2 төбәктә, Нижневартовск һәм Самар өлкәләрендә булган кар. Торак коммуналь хуҗалыгы хезмәткәрләре кешеләрдән, халыктан бурычны алыр өчен нинди ысул, нинди алымнар куллана. Суларын, утларын сүндерәме? Ярый, сүндерсә, бер хәл булыр. Юк. Бу инде әгәр дә шәхси йортта торучылар өчен махсус китерәләр бетоннан, син күз алдына китер, бетоннан ясалган пирамида. Чыгалмасыннар өчен. Юк, алай түгел. Һәм йорт янына китереп куялар да куялар. Язалар зур хәрефләр. Здесь живет должник дип. Бу хурлык пирамидасы дип атала. Әстәгъфир. Кая дисең син моны? Бу Нижневартовск, Самара һәм тагын бер өлкәдә, оныттым мин хәзер түгел әйтә алмыйм. Сез күз алдына китерегез, хәзер нинди ысуллар белән көрәшәләр теге бурычларны чыгарыр өчен. Монысы безгә килеп җитсә нәрсә дип. Бу бит куркыныч әйбер. Монда бөтен йорт янында торачак әйме? Юк, без әйе, монда беләсең, монда бит менә без теге күнеккән подъезд төбендә теге мәгълүмат тактасы бар бит инде, шунда теге элеп куялар да, менә кышының кадәр, менә кышының кадәр, менә кышының суммасын язалар. Монда да шулай суммасы язылган, һәм здесь живет должник. Бу бит зур хәрефләр белән, сары хәрефләр белән язылган шул пирамида, хурлык пирамидасы. Мин монда әйбергә бик исем китми, чөнки мин бөтен бурычларымны вакытында Синең борчакка да исем китми. Синең пирамидага исем китми. Шул кукурузым белән генә яшәп ятасың инде. Юк, кукуруз белән генә түгел инде, нишлә? Минем башка кызыксынуларым да күп, әмма дә ләкин бурычларны вакытында түләргә кирәк. Менә дөрес әйтәсең син. Мин менә хәләр җифтем шулай эшлим. Ул белә килеп җитә икән вакытта, әйме? Ул сразу давай акчаны тизгә түлик тә все. Менә. Күрәсең, ул дитә. Дөрес бит, бик дөрес. Дөрес эшләй. Күңелең тыныч. Күңел тыныч. Бер ай буе күңел тыныч. Йокың тирән. Һәм тамагың тук. Тирән, шымсаң чыга алмасын. Ашавың керә дигән сүз инде бу. Ризыгың үтә. Аллага шөкер. Чираттагы яңалыкка да күчик. Әйме безнең Казанда торак бәяләре буенча мегаполислар рейтингында иң беренче урынга чыккан дигән мәгълүмат та бар. Минем өчен бу бик кызыклы. Әйме моны ЦИАН аналитиклар, экспертлар шундый мәгълүмат җиткерә инде. Һәм безнең шушы елның гыйнварыннан гына да 1 квадрат метр бәясе 27%-ка кыйммәтләнеп 179 мең сумга кадәр күтәрелгән икән. Мин хәтерлим әле кайчандыр 45 мең бар, яме. 47, 50 меңгә итә нормаль торадыр. Монда хәзер ничә? 100 дә ничә мең? 79. 179 мең? 1 квадрат метр уйлап карагыз. Бу 179 меңне эшләр өчен ничә ай кирәк менә? Гадәти бер заводта эшләүчегә. 1 ел дигән, 1 ел дигән. Почти 1 ел. 1 ел эшлисе бар аңа, почти 1 ел эшли. Бу бит инде бездә бит инде хәзер бу теге торак алалар да инде гомер буе шуны түлиләр. Эй, Алла. Бу кая, белмим, минемчә шул хәтле шаккат торган әйбер. Кая тәгәри бу бәяләр диң? Әйе. Югарыга. Үзе теге моторчыгы бар ичендә бәяләрнең. Менә дә. Монда инде минем бүтән теге әйтер сүзем дә юк. Вездеход бәя. Төрле җирдән үтәләр. Шул хәтлек әллә нинди теге.
Қызғаныш та bu ime, biz bit indi көп тапқырлар ишетәбез, чит илләрдә ипотеканың күләме 1% икән дигән сүзләрдә ишеткән бар бит инде безнең әйме чит илләрдә бит инде. Андай соннар да бар. Bizde 1% түгел, менә 3-4%. Бик аз дип әйе, монда бит инде, җанашым, бу кешеләр ипотекага торак алып. Менә шундый. Ашау түгел име? Йокы түгел име? 179 мең уйлап карагыз әле сез. Бунда бит үзеңә артык бер кием алырга да кутың чыгар. Ипотека түләүчеләрнең барсына да Аллаһ Тәгалә сабырлык бирсен, күп акчалар иеп бирсен дә, име, премияләрен арттырып торсын иде. Менә карале, монда беләсеңме ничә кирәк булыр дип уйлыйм мин киләчәктә шул бер фатирны, теге 1 квадрат метр 179 мең дидем бит, әйме. Аны тиздән 2 гаилә алачак, беләсеңме? Һәм малосемейка ясаячаклар. Менә советлар шыры яңаннан кире әйләнеп кайтачак. Бер фатирга 2 гаилә. Һәр кешенең үз йорты булырга тиеш. Амин. Әйе. Амин. Бер әйберне укыйм да. Әйдәле. Бик тиз минем яраткан тема. Кайтабыз дип китәләр. Электроника җитештерүче һәм Россиягә серверлар китерүче Америка компаниясе Dell Россия базарыннан китә. Хәзер барлык хезмәткәрләрен кыскарта дигән. Моны гүзәл тәрҗемә иткәндер инде. Дуслар, бу яңалыкка бит инде бер атты. Кайтсыннар гына инде, әйме. Бер дә җибәрәсе килми. Сүз уңайнан теге китәбез дип кайталар дигән рубрикында син бер вакытта H&M-ны да әйткәнең, әйме. H&M бит кибетләре ачылды да бер ара, әйме, киемнәрен сатып бетерәбез дип. Инде хәзер ул кибетләрдә берни калмаган дип сөйли кеше. Дөрестөрме юктырмы, мин белмим. Ләкин менә шушы бренд кына булса да кире кайтсын иде дип бик өметләнәм мин. Дуслар, тагын безнең 2 көннән, Алла берсә, 1 сентябрь җитәчәк. Барча укучыларга, менә мәктәп бусагасын атларга торучы барча укучыларга бары 5ле билгеләренә генә укуларын теләп калабыз. Теге безнең белем алу, ул инә белән, кую казу белән бер дип юкка гына әйтмиләр, әйме халыкта. Шуңа күрә сезнең бу уку елыгыз бик җиңел генә үтә торган булсын һәм сезгә бары яхшы билгеләр генә теләп калабыз. Һәм бу почти укытучы инде инде. Хәзер нәрсә әйтмәкче идем. Һәм инде әлбәттә без барлык Татарстан халкын иртәгә безнең 30 август алданып Республика Җумһурият көне белән ихластан тәбрик итәбез. Һәрбер Татарстанлыларны, менә сине менә артта кемдер туганнарыгызга җиткерегез, һәммәсендә шулай әкрен генә котлап саулашабыз. Туктта. Роберт, әле безнең бит әле 30 августтан Алла берсә, әллә ничә репортаж әзер булачак, әйме, аларны да карарга онытмагыз. Бик күп репортаж төшерәчәкбез бер көн эчендә. Әйе. Шуларның мин 3-сен төшерәчәкмен. Давай. Шак булыр бу. Рәхәтләнеп карарбыз.